Гадилә Гатауллина ковид госпиталеннән шын җиңүче кебек чыга. Октябрь урталарында аның кисә хәле бетә башлый. Соңыннан коронавирус инфекциясе үпкәсенең 80%-на зыян китергән булуы ачыклана. Табиблар әйтүенчә, әбигә аякка басарга көчле холкы, рухи яктан нык булуы ярдәм иткән. Ветеран утны да сугышында кичә. Үзе 26 ел медицина өлкәсендә эшли. Мөгаен андый вакытта үз-үзеңне ничек тотасың да яхшы белгән. Табиблар үзләре дә Гадилә Гатауллинаның сауыгына сөенеп бетә алмый. Получал стандартное лечение. 90 яшьлек пациент гадәти дәвалауны узды, гормональ терапия алды. Хәзер исән-сау дәваланып, ул үз изоляция режимын саклый. Күрше Яршалыда да 102 яшьлек әби ковидтан сауыгып чыга. Анда да 2 үпкәнең ялкынсынуы була. Хәзер хәле уртача дип бәяләнә. Хастаханәдән ул өенә кайтырга җыена. Чит илләрдә дә мөгъҗизага тиң очраклар булгалый. Әйтик, Мьянмада яшәүче 100 яшьлек әби коронавирусны оныгыннан йоктыра. Сауыгырга җылы душ һәм кайнар ризык булышты ди. Руслан Хуснуллинов, Яңа Гасыр каналы.